Инде Ринат абый исеңдәдер, кайчандыр мин сиңа багышлап шигырь язган идем. Хәзер шуның беренче строфасын укыйм. Ул сәхнәгә яшәрергә дип килде. Тормыш сыман сәер уен бу. Гасырлардан килгән татар гаме йөрәгенә аның сыенды. Ул хан булды монда, тәхет тотты һәм кол булып ятты тупсага. Тик йөрәге аягүрә калды, өметләрне упкын упса да. Ул сәхнәдә ат уйнатты безгә. Хыялдагы гаярь аргамак түшәмнәрне алып күккә ашты. Очты йолдызларны аралап. Ул үзенең күңел нуры белән тоташтырды ерак елларны. Елый-елый көлде тамашачы. Көлә-көлә аннан елады. Ул яшәде, ә без уйнаганбыз, төшенмичә уен серенә. Баш иде ул бөкре мәхдүм сыман, ил сагышын салып иңенә. Ул сәхнәгә яшәргә дип килде. Һәм яшьнәгән кебек яшәде, яшиячәк, югалганчы тәмам җирдә соңгы татар җәсәде. Сәхнәдә Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасы.